Исәмесез, туташ. Сезгә сорау бирергә мөмкинме? Әйе, әлбәттә. Сезнең Казан һәм казанлыларның 1812 ел сугышында катнашу турында нидә булса ишеткәнегез бармы? Дөресен генә әйткәндә, юк. Нәрсәдер ишеткәнем бар. Төгәлрәк. Университетта Россия тарихы буенча программа бар иде. Казан һәм казанлыларның бу сугышта катнашу турында ишеткәнем бар. Ләкин конкрет даталарны, саннарны, кешеләрне кызганычка каршы әйтә алмыйм. Рәхмәт. День 24 февраля 1815 елның 24 февраль шәмбесе җылы һәм кояшлы булды. Көньяк көнчыгыш җиле һавада һәм кеше йөзләрендә чагылган бәйрәм хисен бузарга теләмәгәндәй иртәнге сәгать 9-ларда тынычланды. Бәйрәм иде. Чөнки бөтен Казан 2 елдан артык дин, патша, ватан хакын яклаган һәм бигрәк тә Дрезден диварлары янында батырлык күрсәткән Казан ополчениесен каршы алырга чыкты. 1815 елның 27 февралендә чыккан Казанский известия газетасы шулай дип язган. Мин тарихны бөтенләй белмим. Кит инде. Бөтенләй белмим. Сез Казан һәм казанлыларның 1812 ел сугышында катнашу турында нидә булса беләсезме? Юк, ишеткәнем булмады. Гафу итегез, мин ашыгам. Казан ополченецларын каршы алу Казан су күпере артында, ягъни киләчәктә адмирал дамбасы булачак урында үтә. Бу очрашуга бөтен шәһәр чыга. Харуклар һәм иконалар тотып дин әһелләре, дворяннар, хәрби һәм гражданлык чин кешеләре һәм гади шәһәр кешеләре. Бу заман кешеләре әйтүенчә 10 меңнән артык кеше җыела. Бөтен шәһәр яны һәм бистәләрдәге халыкның саны ул заманда 40 меңнән аз гына артык булуын исәпкә алганда, бу бик күп. Ополчение вафат булган сугышчылар һәм шәһәр кешеләре хөрмәтенә куелган һәйкәлгә хөрмәт күрсәткәндәй каршы алучы казанлылар алдына төгәл гаскәри тәртипкә килеп баса. Ополчениеның җитәкләүче подполковник Чичагов туктарга команда бирә. Аннан соң Казанның коменданты генерал-майор Есипов Дмитрий Максимовичка төгәл итеп рапорт тапшыра. Тегесе елый. Бираздан үзен кулга алып сугышчыларны сәламли һәм халык белән бергә урра кычкыра. Процессия Тайницкая капкасы аша Кремльгә керә. Богородица Благовещение кафедраль соборына җитеп, диварлар янында гыйбадәт кыла. Бүгенге шәһәр кешесе ул соборда хәзерге Благовещение соборы белән охшашлык тапмас иде мөгаен. Шуннан соң Спас капкаларына барганда, бүгенге көндә киртәләре генә утырып калган Спас Преображенский монастыры капкалары төбенә туктап, дога укый һәм халык белән шыплап тулган Иван мәйданына чыга. Бөтен Иван мәйданына акыру дигән әйтемне хәтерлисезме? Бу безнең мәйдан турында. Процессия Богородицкий кызлар монастырының изге капкаларына җиткәч, ополчение кары төзи. Аның башына басып руханилар дога укыйлар. Аннан соң монастырь ширкәвендә үтерелгән сугышчылар хөрмәтенә литургия һәм панихида үткәрелә. Назарет монастырының игумены офицер һәм унтер-офицерларны үзенә Ходай биргәнне авыз итәргә чакыра. Калган сугышчыларга монастырь стеналары буена төрле сый чыгарыла. Бөтенесенә җитә. Бу көнне Казан бәйрәм итә. Сугыш 1812 елның 12 июнь таңында башлана. Бөек армия Наполеон үз гаскәрен шулай атаган Немен аркылы чыгып, бүгенге көндә Каунас дип аталган Ковна шәһәрен ала. 600 меңлек француз армиясына һәм яулап алынган илләрнең милли корпусларына каршы таркау һәм саны буенча 3 тапкыр диярлек кичерәк булган рус армиясы каршылык күрсәтә. Фронтның айрым бер урыннарында саны буенча күпкә артык булу аркасында Наполеон тиз арада армияның эченә үтеп керә һәм 4 көннән Вильнада төшке аш ашап утыра. Сугыш турында хәбәр казанлыларга көтмәгәндә килеп төшә.
Гильдия купецларының күп өлеше Түбән Новгородта ярминкәдә була. Дворяннар гаиләләре белән имениләренә һәм вотчиналарына китәләр. Башка катлам кешеләре алып торган дачларына китеп бетәләр. Җәй, ял вакыты. Начар хәбәрләр кеше колагына тиз барып җитә. Француз белән сугыш башланганын һәм туган илнең куркыныч алдында торуын тиздән бөтен Казан белә. Статский советник губернатор Мансуров Борис Александрович җитәкчелек иткән губерния башлыгы баш каладан буйрык көткән арада монастырьның дәрвиш карт монахлары инде авыллар һәм бистәләр буенча йөреп, кешеләрне туган илгә кул сузган дошманга каршы көрәшү өчен ничек тә булса ярдәм итәргә өнди. Браздан Казанга йөзләрдән һәм губерния волостьларыннан җыелган байлык тиялгән лаулар килә башлый. Бу хәрәкәт җитәкчелек карары һәм буйрыгы белән түгел, үзеннән үзе оеша. Ләкин губернатор Мансуров чыгу юлын тиз таба. Процессны тәртипкә салу өчен игъана җыю комитеты оештырыла. Казанские известия газетасында игъана итәргә теләүчеләр әйберләрен иртәдән кичкә кадәр теләсә кайсы вакытта китерә яки җибәрә ала. Алар бернинди тоткарлыксыз кабул ителә дигән белдерү чыга. Бу вакыйганың барда фронтка, барда җиңү өчен шигары Бөек Ватан сугышы елларында да төп девизга әйләнә. Дошман империяның бөтен яңа мәйданын яулап ала. Россиянең төньягында куркыныч вазгыять урнаша. Дошман Петербургка ыргыла. Мәскәү юнәлеше шулай куркыныч астында. Шушы шартларда император Александр халык ополчениесен төзергә өндәп 6 июльдә манифест чыгара. Манифестның тексты Казанские известия газетасында 200 дәнәдән 500-гә кадәр арттырылган тираж белән басылып чыга. Манифест 7 июльдә Кремльнең Благовещение соборында укыла. Патша манифестының эштәлеген белергә теләүче халыкны собор алды майданы һәм хәтта тыкрыклы 5 Кремль урамында сыйдыра алмый. Һәр дворянда Пожарскийны, һәр руханида Палицынны, һәр шәһәр кешесендә Мининны күр дигән, һәр кемгә мәгълүм булган патша өндәве һәм дошманны куркыту сүзләре авыздан авызга күчеп, собордан майданга, майданнан Кремль урамнарына, Кремльдән шәһәр урамнарына, авыл һәм бистәләргә тарала. Һәм бүген мин Минин һәм Пожарский исемендәге ополчениягә керәм. Ир-егетләр һәр чак хатын-кызларны, балаларны якларга тиеш. Шуңа да алар куркак булмаска тиеш. Манифест татар теленә тәрҗемә ителеп 200 дәне бастырылып, өязләргә, волостьларга һәм татар бистәләренә җибәрелә. Һәм Казанга губерниянең бөтен өязләреннән туган җирен якларга янып торучылар агыла. 12 ел Ватан сугышында катнашкан Глинка Ватан өчен Россиянең борынгы уллары гына түгел, теле, халкы, дине һәм яшәү рәвеше бөтенләй үзгә булган халыкларда үләргә әзер торды. Дворян Казанның Воскресенье, Грузин, Воздвижение, Покров һәм башка урамнарында, шулай ук шәһәр яны бистәләрен һәм авылларын әйтеп торасы да юк. Бөтен җирдә рус сөйләменнән башка татар, чуаш, марый сөйләме дә ишетелә дип искә ала. Ополчениягә сугышчылар кабул итү Бородино бистәсе янындагы көрәш булырга бер атна калганда, ягъни 1812 елның 1 сентябрендә башлана. Сугышчы итеп 100 крепостной крестьян исәбеннән 4 кеше алына. Дворяннар аларны кораллар, обмундирование һәм азык-төлек белән тәэмин итәргә тиеш булалар. Казанда дворяннарның тырышлыгы шиксез булды. Хәтта 12 генә крестьяны булган дворян да сугышчы бирде. Бу Мәскәүдә бастырылган Казан дворян ополчениесе брошюрасында басылып чыккан. Шул хәлләрнең шаһиты булган Казан дворяны Апухтин сүзләре. Ватанга үз теләге белән хезмәт итүчеләр дә күп була. Шундый дворяннардан батальон командирлары, 100 башы начальниклары һәм 50-никлар, соңрак махсус атлар полкы оештырыла. Пехота полкына цех, дәүләт крестьяннары һәм мещаннары арасыннан гади шәһәр кешеләре, руслар, татарлар, чуашлар, марыйлар, мордвалар языла. Казан Руханилар академиясының 60 студенты ополчениягә җибәрергә сорап архиепископ исеменә үтенеч кәгазе яза. Рөхсәт бирелә. Соңрак аларның күбесе көрәшләрдә гайрәтлелек күрсәтә. Һәм шул еллар документлары хәбәр итүенчә,
үрнәк булырлык батырлык белән көрәшә. Тол калган рус һәм татар хатыннары улларын алып килеп ополчениегә яздырырга сорыйлар. Это был настоящий Бу милләткә, дингә, милек цензына бәйле булмаган, чын мәгънәсендә гражданлык патриотик күтәрелеше була. Кешеләрнең җаннары һәм йөрәкләре әле фикер плюрализмы һәм космополитлык агуы белән агуланмаган. Кешеләр абстракт рәвештә бөтен дөньяны түгел, ә бик конкрет үз ватанын ярата. Свою родину. Сез берәр нәрсәгез белән корбан итәргә әзер булыр идегезме? Кайгы уртак булганда һичшиксез. Кайгы уртак булганда кеше барын да бирергә тиеш. Чөнки төп максат булып илне коткару, халыкны коткару тора. Миңа калса, үсеп килүче яшьләрнең дә бу хисе сүнмәгән. Минем 3 улым бар. Һичшиксез улларым белән коралга тотыначакбыз. Казанские известия язуынча, ополчение тиз арада оештырыла. Ул 3250 сугышчы һәм 2 полктан җыела. 6 батальоннан төзелгән җәяүле полк барлыгы 3000 кешедән һәм 2 атлы 320 кешедән тора. Җәяүле полк белән подполковник Чичагов, атлы белән майор Григорович командалык итә. Беренче ополчение белән параллель бер атлы батальоны бары тик татарлардан гына торган. 2 батальонлы икенче запас ополчение төзелә башлый. Татар җәмгыяте дип аталган иске татар һәм яңа татар бистәләрендә тупланган Казан татарларының төп өлеше армиягә ярдәм итүдә һәм Казан ополчениесен оештыруда актив катнаша. Алар игъана иткән сумма 8360 сум тәшкил итә. Ә бүгенге көн акчасын әйләндерсәң 7 миллион ярым. Казан гына түгел, ә бөтен губерния халкы берни кызганмый. Дворяннар игъана иткән акча гына да 140 мең сум. Бүгенге акчага күчергәндә 130 миллионнан артып китә. Сез ватан өчен соңгы йөзегегезне, яки белмим инде берәр көрәштә ярдәм итү өчен машинагызны, фатирыгызны бирер идегезме? Машинамны юк, ә йөзегемне бирер идем. Ватан хакынамы? Әйе. Булдымы? Булды, рәхмәт. Ватанга дошманны җиңәргә ярдәм итү өчен соңгы әйберләрен сатып бирәләр. Армия һәм фронт өчен Казанның 2 зур оешмасы, Император дары заводы һәм Осокинның пыстау мануфактурасы эшли. Фронтка китерелгән шартлаткыч матдә һәм дарының 4тән берен зурлыгы һәм куәте буенча Россиядә 2нче урында торган дары заводы тәэмин итә. 200 аттан торган утар шимал алып кайтып, әзер продукцияны кире илтәргә өлгерми. Шул чакта тыныч вакытта олаулы атларын сырап алып булмаган җирле крестьяннар үз ярдәмнәрен тәкъдим итеп чиратка басалар. Пыстау мануфактурасы эшчеләре пыстауның сыйфатын һәм күләмен икеләтә диярлек арттыра. Без сугышчыларыбызны мич җылыткан кебек җылытырлык пыстау чыгарачакбыз диялар. Ә илебезнең иң иске хәрби дәвалау учреждениесе булып саналган Казан госпитале яралыларны кабул итәргә әзерләнә. Мәшһүр сәяхәтче Турнерелли тарафыннан төшерелгән бу рәсемдә Сибир заставасы сурәтләнә. Элек гаскәриләр утырган һәм атлар йөргән урында хәзер заманча госпиталь урнашкан. 1812 елда князь Мещерский исемендәге беренче җәяүле полкның лазареты булган. Застава артында палатлар аллеясы торган. Госпитальдә медицина хезмәткәрләре бик күп була. Табиблар исә ул заманда берничә генә, бер яки 2 генә булган. Нигездә фельдшерлар эшләгәннәр. Мөгаен алар ул заманнарда башка исем белән аталганнардыр. Ул менә шулай булган. Сабыр белән шайтанны да җиңәрбез. Әлегә әйтем, Русьта һәр вакыт поляклар интервенциясе, 1812 елгы ватан сугышы һәм Бөек ватан сугышы көннәрендә дә үзен аклый. Сабырлы һәм бердәм булу халыкны аңлы бер бөтен җанга әверелдерә. Каршы туруда иң көчле чара дөньяга караш идеясын бирә. Милеккә кагылышлы, милли, дини каршылыклар икенче планга күчә яки бөтенләй юкка чыга. Һәм безнең өлкәнең бар халкы ватанны саклау эшенә берләшә. Пләтән крестьяны бернинди үгетләүләрсез олавын дары заводына алып килә. Ерак Ияз Мишчаны Казанга килеп, Игъана җыю комитетына берничә ел дәвамында җыелган 50 сум акчасын китерә.
шәһәр театр актерлары игана спектакльләреннән җыелган бар кремне ополчение төзү кирәк яраклары файдасына күчерә. Федор Игнатьевич Балашов атлы князь пехота полкына гади ратник булып языла. Татар ратушасына килгән Нигабидуллина атлы мишчан хатын өлкән улын ополчениега биргән һәм кечесен дә ополчениега язуларын үтенә. Ватан алдындагы үз бурычларын алар шулай аңлаганнар. Ничек уйлыйсыз, бүген халык мондай адымга барыр идеме? Беләсезме, минемчә, аларның көтелмәгән хәлләр килеп чыга калса, үз-үзләрен ничек тотасыларын берәү дә белми. Без беребез дә үзебезнең нигә сәләтле икәнлегебезне белмибез. Нигә бармаска ди? Казан хәрби госпитале хезмәткәрләре яралы Рәсәй солдатларын гына түгел, әсир төшкән Наполеон солдатларын да дәвалап, үзләренең нык ихтиярлы һәм олы рухлы булуларын күрсәткәннәр. Это наиболее 1812 елгы сугышта җәрәхәтләнүчеләрне китерү өчен уңай урын була бу. Бу бөтен көнчыгышка, Мәскәүдән Санкт-Петербургка хәтле бердән-бер дәвалау йорты була. Мәскәү юлын олы рус юлы дип йөрткәннәр. Идел елгасы яралыларны китерергә мөмкинлек биргән. Шулай ук бу җирләр икмәкледә булганнар. 5 меңләп яралыны кабул иткәннәр. Кирәк чагында палаткалар кырып та урын биргәннәр. Госпиталь гаскәриләренең 80%-ын аякка бастыру белән дан тоткан. Возврат в войска был до 80%. Казанские известия язганча, Казан губерниясе кергән 3-нче ополчение өлкәсе белән командалык иткән граф Петр Александрович Толстой инфантерия генералы әмере буенча ополчение 1813 елда гыйнварда командор һәм кавалер подполковник Чичагов командасында поход чыккан. Бу туңган һәм кызганыч хәлдә булган соңгы француз солдаты Россия империясе чикләрен ташлап чыккан чакта була. Ләкин сугыш бетмәгән әле. Александр беренче дошманны үз önендә кырып бетерергә карар кыла. Ополчение каланы тулайым бушата. Бернинди елау сыктау юк, чөнки булар сугышка үлемгә баручы рекрутлар наборы түгел, җиңәргә дип поход чыккан ратник гражданнар. Түбән Новгород, Рязань һәм Тамбов губерниялары аша үтәләр. Воронеж, Орлов, Курск, Слободск-Украинск, Полтава һәм Чернигов губерниялары артта кала. Походка чыгуга 3 ай үткәч, чатлама суык һәм юлсызлык азапларын татып, 2 кешесен югалтып, ополчение Киевка керә. Киев каласында граф Толстой ополчениега смотр үткәрә. Соңыннан подполковник Чичагов хәрби башлыктан батальонның тырышлыгы һәм уешкан булуы өчен рәхмәт ала. Волынск губерниясендә ополчение генерал-майор Муромцев дивизиясе составына кушыла һәм яңа исем Казан полкы дип атала. Ул Беннингсен армиясының 2-нче бригадасына кабул ителә һәм 1813 елның 12 июлендә Буг елгасы аша кичә. Бу вакытта Казан полкы бөтен Польша, Силезия һәм Богемия аша үтеп, Днепр белән Буг елгаларына гына түгел, тагын Висла һәм Одерларында кичеп, 30 сентябрьдә үзенең сугышчан хәрәкәте башланган җиргә Дрезденнан 7 чакрым ераклыктагы саксоннарның Лохвиц авылына лагерь булып урнаша. 1813 елның октябрь буена Казан полкы мөһим стратегик пункт булган. Маршал Наполеон Сен-Сир тарафыннан сакланган Дрезден чолганышында сугышта катнаша. Сугышлар һәр көн диярлек бара. Казан полкы югалтуларга дучар була. 3, 8, 26 кеше үз күкрәген кызганмаган тагын күпме кеше үләр һәм яраланыр. 5 октябрь көнне Сен-Сир өметсез һөҗүмгә күтәрелә. Әмма ул блокаданы өзә алмый.